Һаумыгыз, хөрмәтле дуслар, студияла Лилия Тельбаева һәм бүгін студияла қонақта Бердәм Россия фракцияһы Дәүләт Думаһының дәүләт ҡоролошы һәм ҡануният буйынса комитеты ағзаһы Зариф Зәкир улы Байғусҡаров. Һаумыгыз. Зариф Зәкир улы, һеҙ нисектер сығышығыҙҙа Сибай ҡалаһында ярты йыл һайын килеүегеҙ хаҡында әйтеп үткәйнегеҙ. Бына һүҙегеҙҙә тороп, һеҙ ысынлап та ярты йыл һайын тиерлек Сибай ҡалаһына киләһегеҙ һәм төрлө осрашыуҙар, һөйләшеүҙәр үткәреп тораһығыҙ. Бына бөгөнгө көндә һеҙҙең килеүегеҙҙең маҡсаты һәм кем менән осрашып өлгөрҙөгөҙ? Сындай мин ярты йылға тип әйткәнем, күберәктә килеп сыға. Ул бит Сибай ғана түгел, бит бөтә үҙемнең Сибат округы буйынса киләм. Һәр бер районда, ул Баймаҡта булһын, ул Әбйәлдәме, Хәйбулламы, Йылайырҙамы, бөтә райондарға ла шул йыш ҡына барып торам. Бөгөнгө минең килеүемдең Сибайға сәбәбе ул шул планға ярашлы рәүештә беҙ был аҙнала республикала булдыҡ бит, шуға мин планға кертеп ҡуйғанмын. Беҙ бит 3 аҙна эшләйбеҙ Мәскәүҙә Дәүләт Думаһында, һәм бер аҙна беҙ республикала була алабыҙ. Шуның өсөн мына бөгөн килдем. Һуңғы ваҡыт тапҡыр килгәнем бит август айында. Мына бөгөн килгәс тә бит инде иң беренсе осраштыҡ Сибайҙың институтының бит инде студенттары менән һәм уҡытыусылары менән. Улар менән бит инде осрашып, улар менән һөйләшеп, уларҙың һорауҙарына яуаптар биреп, улар менән бит тығыҙ һәр ваҡыт торабыҙ. Улар үҙҙәре бит инде Дәүләт Думаһына килделәр, беҙҙең командировкаға килеп, шунда үҙҙәре бит инде практика үтәләр студенттар һәм уҡытыусылар. Улар шунда үҙҙәре бит инде ҡарап, нисек закондарҙы ҡабул ителәр һәм шул законда бит инде ҡабул иткән саҡта шул бәхәстәрҙе күреп бит инде ҡарап, өйрәнеп ҡайталар. Уларға бик оҡшай. Мына әле тоже һөйләштек. Улар тағын да шул килеп, шунда стажировка итсәктәр инде. Тағын да мин осраштым, беҙҙең үҙебеҙҙең бит республиканың бар йәштәр хөкүмәте төҙөлдө. Шул йәштәр хөкүмәтенең ағзалары менән осраштым бөгөн. Алар менән тоже һөйләшеп, улар ҡайҙа килгән бит Өфөнән, ҡайһылары Сибайҙыҡылар, ҡайһылар шул бына Урал районынан егеттәр, ҡыҙҙар, шулар менән ултырып һөйләштек. Уларҙың ниндәй һорауҙары бар бит инде, ниндәй уларға ярҙам кәрәк, артабан нисек бергәләшеп эшләргә дип һөйләшеп ултырҙык. Минең өсөн бик фәһемле булды. Минең үҙем өсөн дә, ул йәштәр өсөн дә. Йәштәр бит бик активтар, шундай мына һорауҙар бирәләр бит инде. Ҡайһы яҡта уйлап ҡуйһаң, әлбиттә бәлки шундай бит закон да кәрәктер дип. Шуға мына улар менән бит һөйләшеп йөрөгәс бит үҙемдә бер фекер тула бит. Унан шул закон рәүешендә бит, проект рәүешендә быһына мин кертәм. Шуның өсөн бөгөн дә беренсе булды шундай фекерҙәр. Мин уларҙы уйлаясаҡмын да, бәлки уларҙы закон проектып кертсәкмен. Тағын да шул беҙҙең мына бөгөн институттың бит инде етәкселеге менән осрашып һөйләштек. Уларҙың беренсе фекерҙәре булды. Беҙ алар менән бергәләшеп эшләйәсәк. Мин аларға әйттем, инде әйҙә шуны фекерҙәрегеҙҙе яҙып бирегеҙ ҙә, әйҙә бергәләшеп эшләйек дип. Ул теге тағын да уларға шул ярҙам итеү форсатында, чтобы институтта булырға тейеш бит инде, чтобы үтеше булырға тейеш дип беләм. Институттың бит ауыр хәлдәре тоже булып алды. Беҙ бергәләшеп эшләнек. Һәм мына бөгөн көндә бит былтыр ҡарағанда 40 урынға бит 5 урынға күберәк алдылар эшкә. Төшөп ҡарғалар. Ул тоже бит бик һәйбәт күренеш. Шуның күрә Сибай институты бит үсешә. Йәштәр теге кәмемәй. Бөгөн көндә бит 2200 студент бар. Ул бик һәйбәт күренеш. Шуның бит 550-һе уҡый көндөҙгө бүлектә. Ул бит үҙебеҙҙең мына бөгөн мин ҡарап ултырғайным бит, иң беренсе урында тора бит беҙҙең Баймаҡ районы йәштәре күпкәҙәр икән. Икенсе урында килә Сибайҙыҡылар. Унан китә Әбйәлил һәм байтаҡ ҡалған райондан китәләр. Шул бөтәһе күпселек беҙҙең мына шул Урал районының йәштәре бит ул. Әлбиттә, мына беҙҙең маҡсат ҡыҫҡартырға тейеш түгел биш урындар. Ҡыҙҙан сығыш беҙҙең мына бар бит инде пет колледж, шунда бит ҡыҫҡартылғайны биш урындар. Мына ул тала бит менән һөйләшеү булды. Китәсек менән беҙҙең мәғариф министры менән һөйләшеү булды. Һәм бына ул әйтте инде, кире ҡайтарып бирәбеҙ дип, кире ҡайтарабыҙ дип, 50 урынды кире ҡайтарсаҡ та. Сөнки ул бит мына 50 урынға бит ҡайтҡанда бит, ул бит 50 беҙҙең егет ҡыҙыбыҙ ситкә сығып китәләр. Шулай. Сит бит инде ҡалаларға бит, сит өлкәләргә бит инде, һәм улар кире ҡайтмайҙар. Ул дөрөҫ түгел ҡыҫҡартыу. Әлбиттә, ул уйланылмаған эш булған. Ул бит менә бала егеттәрҙе юғалттыҡ. Минең ҡарамаҡҡа ундай теге эштәр бүтән берсә булырға тейеш түгел дип уйлайым. Һәм әлбиттә, уларҙы нисектер эшкә йәлеп итеү ҙә кәрәктер инде. Уҡыуҙа ғына эш тороп ҡалмай. Ул бит менә йәштәр бит ни өсөн китә? Беренсенән бит улар китәләр уҡырға бит инде. Уҡып сыҡһалар да бит икенсе урында, аларҙа бит эш булһа ҡайтарҙар инде. Мына беҙҙең йыл төрлө иҫәпләүҙәр буйынса Йыл һайын беҙҙең республиканан бит шул 12-15 мең тирәһе йәштәр уҡырға китә икенсе ергә китәләр. Ул теге Мәскәүгә булһынмы, Питерға булһынмы, Ҡазанға булһынмы ул. Һәм улар бит күпселеге 90% тирәһе кире ҡайтмайҙар.
Беренчедән безнең битендә шул яшьләр бездә калган өчен, буларга кирәк битендә, чтобы безнең теге специалистлар битендә бездә укытмаган, онда укыталар, шунда китәләр битендә, чтобы бездә бетәләр булган иштәр. Һәм әлбәттә ул бит тоже минем карамакка бик мөһим, яшәү өчен уңайлыкта булган тиеш. Филиалда хатта университетта утактары бар, һаманда элекке вакытта, совет вакытында булган утактар бар. Улар бит дөрес түгел, әлбәттә аның бит җәлсәгә тиеш ул. Онда бана мин караган бар бит, икенче калларда мин аларга мактап әйтмәйм, но анда уже теге яңгыса заманса эшләгәннәр. Ни өчен алар бездә юк ул? Һәм әлбәттә мына әлеге вакытта битендә онда эш безнең республика башланды, республика битендә башлыгы Әлфәтулла әйтте, дип менә үзе булыша, яшьләргә эш урыннары булырга тиеш. Шул вакытта безнең яшьләр китмәйсәк. Чөнки безнең битне китә иң акыл яшьләр республиканы кем күтәрәсәк, республика кем каласак. Шул әлбәттә эште без бергәләшеп аткарып чыгар дип уйлыйм. Ысынлап та һичшикһез барыһы ла яшьләр кулында. Һәм менә кануннарга килгәндә, һезгә шундыйрак һорауым, ниндәй канунияттәр кабул ителде, шул хакта ентекләбрәк безне караусыларга һөйләп китһәгезне. Рәхмәт, бая әйткән битендә кемнәр мәсәле булды дип, тагында менә бүген сашы булды битендә кала совет депутаттары менән, итәкчеләре менән, шунда халык менән битне кемнәр килгәннәр. Мин аларга теге яһана миндә үтсәктәге отчет формасында һуңгы вакытта нинди законнар белән эшләнем, нинди миләр килеп сыкты, нимәләр килеп сыкманы һәм ни өчен килеп сыкманы. Минем карамакка ул халык бергә тиеш, аның тәһәләгән депутаты нимә белән яшәй ул, нимә белән булыша ул, нинди эшләр эшли алган һәм эшли алмаган, ни өчен эшли алмаган. Бүген дә күпрадар күп булдылар алар тарафынан да битендә мин аңлатма бирдем. Әлбәттә беренчесен язып алдым, алар менә булырсакмын. Шулай дип бик минем карамакка бик файдалы булды. Тагында битем карап чыктым битне, безнең менә шул проектлар буенча эшләр алып барыла битне, безнең менә бердәм Россия фиркаһының битендә проекты бар, ул оңайлы кала мөхит дип атала. Шул проект буенча безнең 17 елда Сибай калаһына 20 миллиондан артык акча бүленгән. Былтыр 17 елда тоже 20 миллион тәлә акча бүленде, быел 30 миллиондан артык акча бүленде. Һәм шуга бит менә күп нәмәләр эшләнде битендә. Ул менә парк булганмы, или менә без барып күрдек битне бүген балалар өчен уйнау урыннары, спорт машиналары урыннары битендә. Менә әлеге вакытта безнең битендә Төләс елгасы буенда пляж эшләнә битне, шул проект буенча икенче елга туры шулай акча белән бүленәсәк, әлбәттә ул халык өчен бик файдалы дип уйлыйм. Һәм шул карам битне безнең республиканың проекты бар битендә башкорт ихата дип атала, башкортса Руса башкирский дворике. Шуның мөсәбәтне матур дип эшләгәндә, шуны теге баллар йыгылха битендә авыртма өчен теге түшәп эшләгән битендә бик матур чыккан, менә бик сифатлы һәйбәт дип уйлыйм. Матур кеп сыга. Менә кичәгенә безнең республика форум булды, шул уңайлы кала мөхите буенча мен дә чыгыш яһаным. Һәм әйттем инде менә икенче елга проектларга кирәк дип, чтобы һәрбер паркта, скверда, һәрбер районда калла булырга тиеш балалар өчен теге менә авто каласык булырга тиеш дип. Анда нимә буласа ул? Анда теге светофор булырга тиеш битендә, знактар булырга тиеш битендә. Шунда теге менә переход булырга тиеш, чтобы балаларды мәктәптән битендә, балалар баксаны шунда килеп өйрәтергә битендә шул. Чөнки безнең балалар юл кыйммәтләрен белмәйләр һәм шуга хәрәкәткә сайлар бит. Менә былтыр гына без 22 баланы югалттык. 100дән 200 бала тирәһе битендә гарип булып калды шул. Әгәр дә шул безнең битне шунда өйрәткән булсак, улар юл кыйммәтен белһә бит, алар уны хәрәкәткә саматтарын дип беләм. Шуның өчен менә хатта 1-2 баланы без коткарып алсак та, значит, бу башка эшләмәйбез. Минең ул тәкъдимемдә хупланлар һәм минең карамакка ул һәр районда кала буласак. Сибай калаһында без быел бит һөйләшеп, бергә булдырып һөйләштек бит, шунда Гапмәш Гафури исемендә паркта эшләгән уйлаган шунда балалар тaqlasыгын Андрей Назаров ул неде үтеге финанс ул бүлде һәм менә август айында без аны бит астык, бик матур чыкты. Минең карамакка Сибайдан балалар йөрде дип уйлыйм инде, файдаһы бар дип уйлыйм. Законнарга килгәндә, кануннарга килгәндә, алар битендә бик күп булар, аларның күбе битендә халыктың һорау буенча эшләнгән алар. Шул ук менә әлбәттә ул Сибай исем бик теге кирәкмәде дә, менә кешеләргә битне коры агасты бушлай алу буенча йыгылып беткән агасты. Аны бит халык караган һәм мин дәүдәм хакыясты бит шул законна булыша башланым һәм ул законда без аны аткарып чыктык. Беренче депутат бергәләшеп шул законда кертеп, ул менә 1 январьдан быел үткәсенә керде. Әйтеп кирәк бит безнең хатта республиканың урман хуҗалыгы министрлыгы булуга каршы булган ул законга. Шулай булып без аны кабул иттек. Халыкка файда бар дип беләм. Менә ни өчен бит аны каршы булган, чөнки улар әйтләр инде
һез халыкка бушлай бирә башласагыз, улар урманга барасак та, теге коры агас урынына яшь агасты ала башласак дип. Мин әйттем инде егетләр давай булай дип. Менә шул урманда бит егып аткан коры агасы кем ергә тиеш? Аны һез ергә тиешсегез. Һезнең ул көсегедән дә килмәй, теләгегез дә бик юк дип. Әйдә аны халык алган дип бушлай дип. Чөнки уга хәтлем битендә хәтлем халык битендә район үзәгенә барып битендә акча түләп битендә шул акча агасты битендә алар өчен коры агасына йөрүне битендә. Бик мәшәкатьләйне. 4-5 мең битендә акча барып ал кешенә битендә зур акча аның битендә шу барга йөргә кирәк битендә. Шуннан безнең урман хуҗалыгы министрлыгы әйтте инде, әйдә хулай булса бушка булһын, менә улар рөхсәт алгандар дип безнең мен әйтәм егетләр булмай дип. Аларга булса мен битне әйтәм беләм, безнең эшләрне әйтсәк, әйдә һәргә мәгәрәс бирһәң, иле безнең шуны эшләһәң, шунда бирәсәк мен дип. Ал менә нисектер тикшереләме? Менә коры агас саламы әллә шул һәд әйтмешләй яшь агастарды кыркып алусыларда нисектер ул тикшереләсәкме? Закон буенча һәрбер кеше урманга барып, йыгылып аткан агасты аларга хукугы бар. Бушлай беренде кагыз һәр. Әгәр дә яшь агасы кырка икән, әлбәттә уга теге анда теге үчер бәдер булһа, янә дә шкуатна, или штраф алына. Шуның өчен аналар карага тиештәр. Мин үземнең битендә социаль сетьләрдә языктым. Яшь агаска тимәгез дип. Коры агасын алганда ла токтарында калдырмагыз дип. Чөнки урманда кыйла бит, шундый коры агас бит урманда ятканнар алар бит теге янгын хәвефле булып тора бит. Алар бит юлларда калпайлар. Шуның өчен әйтләр бит миңа әйтләрне ул бит аның бит халыкка файда юк, бездә хәл битне газма ягалар дип. Мин әйтәм, газма яккан сактала, ул бит кешенең битне мусаха бар, муса яры кирәк. Или шунда теге забор төтеп куйһам, или районда эшләп куйһам, ул битне барыбер, ул битне бүреләр битне курып халыклар барып эшкә. Шуңса минем кармакка халыкка аның файдаһы бар. Тагын да менә закон минем уйлавымча бик безнең якка бик актуаль, ул теге искелеккә каршы. Миңа әйткәннәр бар, менә штраф битне 2000 һум гына тора дип битне. Шул теге шундай яһалма насра ракат карсын дип битне. Оны битне халык алып битне сеп агулана, алар штраф түләдә бит тагытлар дип. Шуның өчен без Дәүләт Думаны киястә битне, беренче депутат шул һөйләшеп, шул законда бит тикшереп иттек. Дәүләт Думаһында мен үтем алып бардым законда. Һәм ул закон безнең көснә кертә бит менә август айында 2012 елда. Ул законда битне кабул иткәстә мен үтем шул республика дәстәсәгы битендә Хараны медиа үткәрәк кәңәш мәсәлән ки законда кабул итү бер, уның бит үтелеше кирәк дип. Һәм шундай кәңәш үткәрелде, анда бит чөнки ни өчен мен Хараны, чөнки бер полиция хезмәткәрләре генә ул законда үтә алмаysактар. Чөнки аның бөтәһеле бергә шәһәт иштәр бит. Ул менә районның администрацияның башлыгы булганмы ул, или сельсоветтың председателе булганмы ул, или халык ябай халык булганмы ул, алар бит инде кем хатканын белә бит нагылды. Алар бит нәтиҗә иштәр. Һәм әлбәттә ул халыкны бит эшләргә кирәк. Әйтергә егетләр, давай менә һәргә беренче тапкыр әйтәбез, исә әгәр дә тагын хатаһы икән, шул халыкта агылыһы икән, ул вакытта безгә белмәгәд, менә полиция маңа килеп штраф булдыра дип. Ул закон буенча штраф күбәйттек. Анда штраф иң кәме 30 мең штраф. 30 меңдән 50 меңгә хәтлем. Ул теге кешегә магазинга булһа, ул анда 200 меңдән 1 миллионга хәтлем килә ул. Һәм тагын да берме, әгәр дә кеше бер тапкыр хатып, тагын да ел әлен тагын бер тапкыр хатып хата икән, ул вакытта янә дә шуклыга тала. Һәм әгәр дә шул битендәге яһалма исемтә битендә хатып кеше агуланып гарип кала икән, или авыр яракат ала икән, или үлеп кала икән, ул вакытта тоже янә дә шуклыга тала. То шундай нык каты закон, һәм аның конечно эшләве бик мотлак. Но минем менә белүемчә, мин һәр вакыт безнең эчке эшләр министрына, безнең республика прокурорына запрос берип белешеп торам инде. Ничек ул закон үтәлә? Нинди проблемалар бармы, юкмы? Бәлки бер үзгәрешкә дә кирәк ул законга дип карап торам. Әйтүләренчә закон эшләй дип, миңа еврейлар бит инде дип шул хәбәрдә бит инде ничек кешегә штраф алынган, ничек кешегә янәт эш кылынган. Әлбәттә ул эшләнде, ул эш әлегә көндә бик актив алып барыла. Мен үзем дә моны йөрим бит инде районнарда, авылларда, халыктың әйтүе буенча халык бик исмәт итәләр инде. Хәтта туйдарда теге кымылсып кына үтәделәр. Ул әлбәттә бик һәйбәт күренеш. Минем моны үземнең фикеремчә, әгәр дә без шул искелектә иңеп сыкмаһак, шуны менә безнең халыктың киләсәгә булмаячак. Ул искелектә бит күпме кеше бит ул гарип кала, күпме кеше битне үлеп кала. Ул бит искелек кешенең 12 елга үзенең гомерен кыскарта. Моны безнең битне психик авырган балаларын 95% шул искән кешеләр туганнар. Һәм безнең моны елына бит Россиядә 1,5 миллион кеше үлә. Шуның 500 меңе, ярты миллионы шул исе аркаһындагы аурудан үләләр. Менә белүемчә,
Искелеккә каршы даваларга кирәк дигән карашта шулаймы? Тагын да беренче закон шәбена, бер законда без аны уже кереттек шәбешанак, аны без беренче коллега тоже бергә шәбешанак. Ул безнең теге аятқыстарды булдыру. Ни өчен ул законда кереттек? Чөнки менә мин караным бит безнең республика күләмендәгенә безнең 100гә якын кеше былтыр туңып үлгәннәр ел әлләһендә. Күпме кеше бит аягын тоңдырган бит, кулын тоңдырган бит, иле теге хукук теләре битендә гарип калган. Һәм уларда бит без гомер буена битендә алар бит пенсия түләп тота алалар. Шуның өчен минең карамакка инде аятқыстар булһа, ул кешеләр истән калырлар инде. Бүгенге көндә бит ул закументация полицияларда аларга хукуктары кеше исермәдәк, ул битендә җинәсе түгел, аналар утмайлар. Баленство битен тоже аларда алмай, чөнки улар битне авыр көч түгелдер. Шуның өчен менә безнең карамакка шунда битендә аятқысты булдырып, шунда полициягә тоже хукук бирә бит, шуны тотып аларга кергә дип битендә апкилеп шунда бу апкилеп бирәләр инде. Ул полиция карамагында булмайса, ул аятқыс, ул социаль үтәк буласак, шунда битне кешене врач карайда инде. Әгәр уга ярдәм кирәкһә, медицина буенча аны ебәрә больницага сакырып битне скорый помощь сакырып, тиздән мачан сакырып, әгәр кирәкмәсә, шунда үзе битне аны шунда киендереп, әйберләрен алып, юындырып, йоклатып, аятып сыгарга дип беләм инде. Но безнең карамакка ул 2000 тирәһе буласак, шунда хак, чөнки буша буга тиеш түгел ул. И минең карамакка бит күп кешене гомерен алып калсак, коткарып шәһәк дип беләм инде. Минең итагында бер закон проектын эшләйбез, аның белән әле кертмәне гәлә. Уның менән күптән булыша бер коллега микәләп эшләйбез аның. Ул менә шул мәҗбүри давалау буенча. Ул нименән тора ул? Менә бүгенге дә битне кеше итеп утыра икән үлгән битендә. Аның битне праваһын алалар. Но кеше бит әгәр дә ул эскесе икән ул, алкоголь икән, аның бит ул праваһын алганда ул бит барыбер үлгән артына утыра. Һәм тагын да битне кешенең гомерен битендә һаулыгын куркыс астына куя. Чөнки ул барып менергә может. Иле кеше исереп битне гаиләһен яберләй икән битне, хатын тукмай икән, ул битендә эскесе икән, ул эшләмәй икән йөннәп. Шунда вакытта минең кармакка кирәк битне үткәрергә шундай нәтип комиссионный обследование кешене. Например, табиптар әйтә икән, бу кеше эскесе дип, уны даваларга кирәк дип әйтләр битне. Шул вакытта суд уга мәҗбүри рәвештә аны даваларга тиеш. Минең кармакка. Миңа әлбәттә уның бик бөтәһелә каршылар ул законга әйтләрен һәр кешенең хукугын булаһа дип, һәр мәҗбүри даваларга тиеш түгел дип. Мин әйтәм, ул кеше хукугын үтеп булмаймы, ул авыру. Бер кемдә бит беренче эскесе әйтмәсәк, мен эскесе дип. Әйтә бит, мен эскесе түгел дисәк бит. Шуның өчен шулай булһа, миңа кармак яхшырак бар. Тагын да әйтләр, һәр бит бер эскесен давалап бетә алмасак дип. Мин әйтәм, бетә алмасак бит. Хатта бuna 100 эскесен 100 мең эскесеннән 50 меңен давала хакта, улар кайта бит үзенең гаиләһенә эшкә кереп бит эшләй башлага, балаларга карап башлага, значит без бушка эшләмәй икән була ул. Шуның өчен мине карамакка инде эштә алып барасак будар табанда. Амына ул ничек булса ул давалау. Кеше берәймә шундай эшләр икән, или берәй җинәшән икән, шул бит заключение бар икән бит заключение бит табыптардан. Ну суд бит шуга үтеп берәм яда бит. Аны пройти тегән итеп бит шундай давалау тентибинде. Әгәр дә кешегә, например, условно бирә икән яза, әгәр дә кеше даваладан касып бирә икән, значит уга теге реаль төрмәгә утырту яна утырсак инде. Кеше шуңа куркып, минең карамакка уталар дип беләм инде. Безнең онда Оксана Пушкин тегән коллегам белән бергә эшләп, ул да булһа теге гаиләгә теге шул куркыныс янаганда инде, или гаиләгә теге күз куллану дип әйтәм ки, башкаса ул менә бездә бит күп хатын кызларга гаиләнең агызын илә битне хуҗалары битне ирдәре кул күтәрәләр. Улар битендә аны яшәрәләр битне үзләренсә, кайларын битне барга урындары юк, шатылар битендә. Шуны гына безнең бит булды, быел кыш көне Учалы калаһында бер шундай хәл булды бит, фашига. Исереп кайтып битендә, катын битне теп атып үлтереп, күчләр атып үлтереп битендә. Шуның бит беленде, авыл кеше бит әйтә, шул исергән булган, әйтә калын катына кул утырган булган. Оның талап битне хәтта полиция хезмәткәләр биргәннәр. Әнисен аны мылтыгын алмагандар, аны мылтыгы законнары үстә онда булган, белгән булган. Безнең закон шул проекты буенча инде, әле шул буенча шундай хәлләр булган сакта полиция хезмәткәләр килеп, уга предписание тапшырып, култамган куертып, мылтык менә барып аларды алып, эшкә тиешле белә бит. Һәм анда безнең шундай бар булсак битендә хәлләрдә, например, бәлки хатынды балаһыман икенче урынга күчереп яшәргә безнең шундай үдәктәр булырга белә бит. Бәлки ул үзен күчерергә кирәк, ләкин сорынга чтобы һәм предписание бирергә, өенә килмәскә кайтмаска, өенә кайта, шул вакытта теге арест булырга тиешле. Шундай эшләр булырга тиеш. Әлбәттә, һәм анда каршылар күптәр әйтләр, һәр гаиләгә катыла алмаһыгыз, хакыгы юк дип. Әлбәттә, әнигә ул бит
хатта бит ул катының тукмай икән, ул баланың бит психик яктан бит бала бит авыр булып кала. Ана бит балалар күрәләр дә инде. Шуның өчен мин уйлыйм, бу закон кирәк дип. Ысынлап та буны алдан күзаллау дип була, чөнки күптәр хыгымтаны эш тамамлангас эшләй. Ондай хәлләр күп тә, ул күпме шунда үтерү сактары бар бит инде. Күпме бит катыңгы бит гарип булып калалар, шунда түдип яшәйләр бит ул. Барга урындары булмаганлыктан да. Шуның өчен ондай хәлләр булга тиешле дип беләбез. Мин һинең белән тулысынча килешәм. Алла бирһә шул. Канун тормыш калышы дип әйтәм. Хат 20-23% хатлым шундай гаиләләр шунда акас хәлләр булып тора икән. Әйтәм, менә минем карамакка һәр бер кешенең туганым ул, танышындамы шундай хәлләр бар икән, бары беләр бит. Алар бит яшәләр, шулай була бит, алар күгәреп йөргән катынлар да бар. Ул бит хаттаның иретеге була кеше алдында елмаеп итеп йөрһәләр, ул гаиләһендә шундый кул үтергән кеше яшь булып тора бит. Ысынлап та хәзер ыңгайрак темага күсәк, яшь ярымдан 3 яшькә тиклимге караган әсәйдәргә түләүне арттыру 10 меңгә якын акса түләү каралган. Шул ысынмы? Ул мин ялгыз кайгының биттерендә социаль телләрдә дә менә мин халыкны сашканда бит, халыктан күптәр инде катынкызлар айрылса әйткәннәре бар инде. Менә яшәрем хатын битне кешенең эш хакын тора 40% битендә төленә бара. Яшәрне эшкә хатын битне 50 тохым төленә аслында. Шуннан әйткәннәре бар, ул менә мәсгул тохымак булып шул хатын төленәләр дип. Шуга без хараман булыштык. Бергәләшеп безнең коллегалар белән һәм ният белән законда кабул иттек. Ул закон буенча ул беренче гыйнвардан көсенә керә. Тимәк, закон кабул ителде. Хәзер инде әсәйдәр тыналып, инде 50 тохым түгел, күпме аласак? Беренче гыйнвардан көсенә керә. Менә әгәр дә менә бала битне яшьләрдән сертификатлым, әгәр дә гаиләнең килеме 2 яшь күләменнән дә кем булса, һәр бер аксага, чтобы аңлашылып булсын, гаилә бер 4 кеше икән, әгәр дә аның килеме һәр бер 2 меңдән кәмрәк икән, улар шуны аларга хукуктары бар. Ул авыл дәрендә бөтәһе аласак инде, онда килеменнән битендә 7 мең битне алган эш хакы юк. Шуның өчен шул вакытта ул түләсәк битне 10 мең тирәһе айына аласак битне балага шул эстешкә хәтлем. Минем карамакка ул 50 тохым булды битне, һәр 10 мең буласак, шундай ярдәм яшь гаиләләргә. Бик яхшы ярдәм һәм күп гаиләләр буга шатлангандыр мөгаен. Шатланып булайм, ала башлагас. Әйе. Менә һезгә күпселеге нинди һораудар белән мөрәҗәгать итәләр? Һораулар әлбәттә күп балалар. Менә шул гаилә буенча битен һораулар күбрәк балалар, гаиләгә ярдәм итү буенча. Шулай без менә һуңгы вакытта, менә һуңгы 1-2 елда без күп законнар кабул итә гаиләне бит ярдәм итү буенча. Менә әле битендә әйтеп үттек, яшәүне сеш кайтын балага ярдәм буенча. Хәзер менә тоже бер законны без кабул иттек, ул тоже гаиләләргә ярдәм итү буенча. Безнең битне гаилә битне нисетләр безнең теге кора алмайбыз, чөнки безнең фатирыбыз юк дип әйткәннәре бар. Шуның өчен менә әле бер тан закон кабул иттек. Ул закон буенча әгәр дә гаиләнең 2 балаһы бар икән, һәм улар теге ипотека алгандар икән, тагын да үтәдерсенме или фатир дөрәдерсенме битне кесе фатир аларсынмы дәүләт тарафынан ишенче бала туга бирәсәк үтүтидә иле макса. Ул шул ипотеканы каплар өчен. Ипотеканы капларга ул теге сумма әдрәк булһа, ипотеканың процентларын педән каплар өчен бирәсәк. Ул бит тур зур акса. Ул менә әйтәм бит, ишенче бала туга бирәсәк ул. Менә икенче битне балага битне әсәр капиталы без аны озайтык битне 22 елга хәтлем. Онда битне 450 мең. Кстати, ул беренче гыйнвардан 466 мең буласак, һәм менә тагын да 450 мең бирәсәк битне, әгәр дә гаиләнең ишенче балага туга. Шу минем карамакка ул тур бик зур ярдәм булып тора. Шул ук менә гаилә темасына килгәндә, без бит еще закон кабул иттек. Ул теге шул ипотека буенча каникул бирү турында. Ул неменән тора ул? Менә кеше ипотека ала бит, шул үтәдерсен битне или фатир аларсын, төрле хәлләр була бит. Кемдер битендә авырып киткән хәлдә дә була, или катын авырып киткән хәлдә була, или эшен югалткан хәлдә дә була бит. Шул вакытта без кредит законда яздык инде, бурыч итеп банктар 6 айга теклем алар каникул бергә бурычлылар. Һәм шул 6 ай эчендә процентта пенле алар тоханамайдар инде, нормайса. Шул вакытта менә ни өчен шәриф, чөнки менә әйтәм бит, шул вакыт эчендә кеше битне авырып китә или эшне югалта, ул битне процентлары бара һәм кеше бурычка бата түләй алмый. Шундай хәлләр булмаган өчен шул яшьләргә ярдәм күләмендә шул эшләгән әйбер ул. Тагын да менә бер безнең президент указы мәсәктә ул
1 июльдән тоже халыктың дәшкәннәре күп булды ул тарафында. Ана кешенең битендә гарип балаһы булһа, o garip balahına bitin tülene pensiya. Pensiya ol nasar түгел, ул шул 8,000 тирәһе алар битендә. Но шул вакытта битендә бер кеше битендә баланы һәр вакыт карап тора. Караган кеше битендә 5,000 генә төленә инде теге похода зарбен патлау һәм ул стаж бара битендә. Һарау шулай булды күп батыганы. Шул битендә иле күбәйтергә, иле же теге тагын да эшләргә хак бергә потому что эшләмәһәң ул монда түләнмәй инде. Шуга менә 1 июльдән ул һарау теге тоже хәйтилде. Хәзер шул карау өчен 10,000 ярым акча күтәрелде. То есть элек битендә шул 5,000 ярым. Инде хәзер шул 10,000-дан сакна артыграк булды инде. Бик яхшы. Һәм шул акча темаһына кагылышлы микрозайм оешмаларына кагылышлы һораум булыр. Микрозаймдар бар тоже халыктың һорадары күп булганы булды, чөнки безнең бит халыктың үзендә әлбәттә гаеб бар инде. Алар бит менә акча алганда бит инде бик теге укып бармайлар, төшереп бармайлар бит процентларына. Алар әйтә әйдә, мен 10,000 аламда, ана бирәмен дип менә ана бит иле бирә алмайлар. Иле теге процентлары бит зур булалар бит. Процентлары күпселеге югары була бу оешмаларда. 100,000 тиеш бит, хәтта күбрәк тә тиеш булып калар бит инде. Һәм кеше бурыска бата. Аның бит үзенең гаиләһе бит шуңа зыян күрә бит. Балалары бит инде балаларына зыян була. Шуның өчен biz şunu uylab, bizden zakonga özgürlük kabul ettik. Ol mana 1 yanvardan o'tkisine kira ol. Şunda zakonlar o'tkisine kirgəz. Ana şol kişi alaykan 10,000. Parasıntarı hem peyniri onun tege bir yandan atağa teştikül. То есть 10,000 alha, parasıntarı peyniri 15,000'dan artıq bağa teştikül dep biləbində. Şundayrak biz zakon kabul ettik. Hem menin qaramaqa ol tege kişiге ayda muharlıqqa batırğa, başqatırğa yardam berməyəcək dep biləyəm. Hem tağında mına ötken adnılağına biz birinci kuda kabul ettik ul zakonda. Ул да булһа шул микрофинанс организациялар кагыла. Кайһы кеше бит үзенең битне фатирын залогка биреп, шуны акча ала. Һәм кайһылары бит түләй алмайдар. Түләй алмайдар һәм фатирга торып калар битендә. Шундый хәлләр булмаһын өчен без законда яза битендә залогка аларга хукуктары юк дип, кеше фатирын бирмәһен дип. Һәм теге менә була битне кеше или фатирын бирә битне, или теге үзенең була битне рускәндә бит теге үзенең өлеше була, руса доля була, инде шуны бергә хутармасак. Или менә кеше ала битендә теге долевой участок өлеше дип алу буенча фатирда битендә акча түләйдә битендә, уларның тоже шунда залогка биреп акча ала битне һәм фатир алган фатирны ала алмай кутырып кала. Шундай хәлләр булмасын, шунда бит полностью ядыгында. Шундай залогка ул нәмәре алына алмай дип. Мине карамакка ул тоже күп кешенең теге фатирны югалтмакка то есть югалтырга бермәсәк дип уйлыйм. Зариф Закирулла, менә гаиләгезгә килгәндә, бик күп канундарды гаиләгә багышлап инде кабул иткәнһегез, үзегезнең гаиләгезгә вакытыгыз нисек каламы? Ну, минем бит гаиләм Өфөлә калды, Мәскәүдә күчмәннәр. Аны теге яшерен батырын түгел, без бит шул ипат булып калгангас бит, утырып һәләштек бергә яшәп, Гөлназ белән, Гөлназ Пулхара минем кәдәшем белән. Тәм нисек эшләп инде. Улай тәйне менә мин бит хәзер Мәскәүгә күчсәм, тамыр нимә эшләйсәк дип, студия тамыр дип. Чөнки мин бит инде башка балалар өчен эшләйм дип, мин булһам бит ул тамыр буласакмы дип. Менә анда, конечно, яшерне юк, ул бит менә 2 ел тирәһелек, 3 ел тирәһелек тамырды бөтенләй бетергә тикән уйлаганнар. Онында мин аны теге туран әйтәм, үзем барып битне һиләшеп, шул тамырды белән калдырдылар бит инде. Гөлназ китә, ул тамырды бетергә бөтөрүп костарайын. Шуның өчен мин әйтәм, алай васайда Гөлназ һиндә торып калды. Тамыр кирәк дип безнең республика балалары дип, пускай булһын дип. Шуң ул торып калды. Балаларга мин битне үзе Мәскәүдә шул кайтып йөрәм инде. Мин анда кайтамда битне китеп чәдә Мәскәүдән. Сразу битендә өйгә кирип кенә сыгам да, киемдә алам да бит сапитам битне үземне күреп куйса, Гөлназ шулай көләйн, һине монда кайтканда республика күреп булмай дип. Күпселегең гаиләгездә нимәгә игътибар итәһегез? Нимәгә батым яһаһегыз? Шулай да атай кеше бит инде, атай күтлегеннән. Табигый наверное гаилә. Шулай була бит менә безнең бит башка хакында шундай мәкаль бар. Инә бүренчек олой, балага шулай диләр. Әлбәттә ул теге әсәй кешенең йогынтыгы бик зур. Әсәй бит нисек тәрбияләй бит, барып шуга карай балалар. Чөнки атайлар бит инде күбрәк эштә бит инде. Менә мин бит инде элек кешемдә бит мин төнгә хатым эштәгәлем, мин ял көндәрендә эштәгәлем бит инде. Мин отпуска алганда юк инде шуга күбрәк әлбәттә минем Гөлназ тәрбияләне балаларымда аны теге тураһын әйтәм. Булай ял көндәрендә мөмкинлек булганда әлбәттә без бергә булабыз. Без менә айрылса улым менән бит сагып китәбез, шуны бергә яшәп йөреп, үзе безнең баксага барып муса ягып,
Мұса кіріп, жүребізінде шатып өткәрәбіз, еле өдебізге ауылға айтабыз. Вақыт болғанда қарап келәбіз өдебіздің теге республиканың табиғатын, еле мына тауға барып мінә бетіне бірай, еле бірай көлге барып көріп кете бетіне, еле мына Жүгіндашқа барып кеттік, Бадамға біз бардық, бұйыл екен барып келдік, шатып үйребіз көбірек. Сөнкі өдебіздің бетіне республика өдебік матур, һәм мына ситкергелер жердер бетіне, өдебіздің республиканың бетіне матурларын көрмейді. Мен мына аптырап қоям, қайырда айтылар бетіне, вот шунда шарлауықтар бар бетіне сеттерде деп алатар. Өдебіздің шарлауықтар бик матурдар, мына Гадирша шарлауға. Гадирша шарлауға, мына біздің хатта Аслы Кульянда бик матур шарлауық бар, шуны біз барып көрдік бетінде, тоже бізге бек құшаны. Біз шуны балаларын барып, баларға бет өзіңе теге туған жеріңе хүйіп тәрбиелеу, оның бетінде һәр бір неменің бет тарихы бар, шуның тарихын сөйлеп бетінде. Өдебіздің ауылы қайтабыз, несін қайтабыз, сөнки балалар бірестер бетінде атағы қайдан сыққан, қайдаған менің бетінде қартта хейерленген, қайдағаны қарсы хейерленген, һәм әлбетте олар ол жерге қайтып беріліштер, сөнки ол изге ертіп. Анаймен, шуның өсін біз шайтып бірге өткәрәбіздің балалармен хейершіп деп. Әлбетте мен ойлаймын балалар өзінің туған тілін беріліштер деп. Ол бет ол мына дәрлейдген балалар құсларды бетінде, мектептәрді бетінде, чөніктерді балаларды үйретмедер деп. Әгер де ғайыллахын аралашмаһаң, һәм балаңды хүйіп тәрбиелеме өзіңе қарата, өзіңді туған халқыңа қарата, өзіңді тіліңе қарата, бала хилешмейсәң, ол бүтін менің ғайыллан келе ол. Сондықтан шөйтіп, мен ойлаймын де ол бітәге шөйтіп, баланы тәрбие деп. Афарин ғына түйерге қала әдге, һәм хилешуді дүйімләштіргенде, әдің келесекке, яқын келесекке пландарығы нендей, һәм бөдің Сибай қалағында тағылы ұсырашудар үткәрілесәк ме? Әлбетте, Сибай қалағында бөдің пландарыбыз бар, мұна бөдің Исутманда бетін, Сибай Исутманда хилешу болды бүгін, тағында ойлаймын мұна бөдің бір инсабетін шо Сибайда завод түді бұнсала шындай пландар бар, шындара бірге ашып келіпті, ойлаймын да хилешер бөтіп пландар бар. Апшы ғымалғанда Сибай қалағы моторлана. Мұна хатта бет ғыңғы мұна үс елдіғына алғандала бетінде көп неме бетін түзілді, көп ме бетінде бұна парктар бетін моторланды, көп ме сквердар моторланды, көп ме бет мұна ихаталар бет моторланды. Бара бетінде яқшы яққа бара, менге Сибай бегі құшайын, мен оны әбіғыт келген хайын, Сибай мана шоғырланып бетінде бегі ашқынып келем, хатта мұна бүгін түнің бетіне келіп кердім. Оғыдың бетіндегі түнек амырдарына болған неде бетін хекәлді көру, оғы бетінде тәңге еңге рахат болып бетті шол. Сөнкі ол бек матур шунда хекәл бетінде біздің республика ол бірден бірген әбет ол беттен бірде. Хатта біздің бет бүдебеден башқалабызды лайық республиканың. Сондықтан мына Сибай қалағы бетінде біздің Урал аяғының башқала деп атылағас, әлбетте Сибайдың өтеші болға тиіш. Мұны осы мына қолымна келгенсі әлбетте ярдам етсәкпін. Зур рәхмәт һөйләшеүгез өсөн, әңгәмәгез өсөн һәм әлбәттә безнең студияга вакыт табып килгәнегез өсөн зур рәхмәт. Рәхмәт. Һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Иҫән һау булығыҙ.